Сәдақа бир, сәдақа ул, жәннәтләрнең ишеге, ахиретке киткәннәрнең жылы, йомшак бишеге. Сират күперен кишкәндә бик зур ярдәм итәчәк. Сәдақа биргән кешеләр жәннәтләргә китәчәк. Алла бізға біз ышанып һәм дә сөеп карыйбыз. Изге эштә булганнарны әллә каян таныйбыз. Сәдақамы? Сәдақа ул бик изге дип санала. Эй, бер биремен әле диеп кенә карама. Арвахларга иң зур бүләк искә алыйк, онытмыйк. Үзебез дә бер заманны мәгънәсезлеккә юлыкмыйк. Җаннарын чистарып калыр, гөнаһларын юылыр. Күңгелеңгә матур булган өмет булып уелар. Сәдақа зур көчкә ия. Хайваннарга бирегез. Изге булса ниятегез, әҗерләрен күрегез. Раббым хуплый сәдақаның бик күп икән савабы. Бу минемчә бик иске булган яшәү тормыш сабагы. Автор Гөлнур Галимова.